Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Эфирда Атайсал тапшырыуының сираттағы сығарылышы. Студияла Хәнә Мәҡсүтова. Башҡортостанда 2021 йылдан алып Атайсал проекты бик уңышлы эшләп килә. Уның сиктәрендә тормошҡа ашырылған изге эштәр ярҙамында ауылдар төҙөкләндерелә, тыуған еребеҙ емләнә, тәбиғәтебеҙ яңы һулыш ала. Ишембай районы иһә республикала Атайсал проектында иң әүҙем ҡатнашыусылар рәтендә. Бында туған яғын, ауылдаштарын хөрмәт иткән, улар өсөн янып, көйөп йәшәгән кешеләр күп. Тап шундайҙарҙың береһе Йәнырыҫ ауылынан Нигъмәтуллин Илфат Әнүәр улы. Иң тәүҙә сюжет ҡарап алайыҡ. Була бит шундай кешеләр, үҙҙәре һәү төмсәгенә йәшәп ятҡан һымаҡ булһалар да, донъяға яр һалмай ғына һәр ваҡыт кешеләргә, яҡташтарына, ерҙәштәренә изгелек эшләйҙәр. Әйтерһең, улар донъяға тик изгелек кенә ҡылыр өсөн тыуған. Кем тураһында һүҙ бара һуң тип һорарһығыҙ? Йәнырыҫ ауылында тыуып үҫкән Нигъмәтуллин Илфат Әнүәр улы хаҡында һүҙем. Уны яҡындан күреп һөйләшеү, аралашыу бәхете теймәһә лә, ауылдаштарының һөйләүенә ҡарағанда изге йәнле, ярҙамсыл, ауылдаштарым тип йән атып торған кеше икәнлеген ишетеп белә инем инде. Ҡупшы, заманса итеп һалынған ауыл фабы әллә ҡайҙан күренеп тора. Ижади төркөм менән шунда ашығабыҙ. Ауылдашығыҙ Илфат Нигъмәтуллинды беләһегеҙме тигән һорау бирергә лә өлгөрмәнем. Ауылда йәшәүсе инәйҙәр уға рәхмәттәрен уҡый ҙа башланы. Шулай булмай ни, ошо медпунктты тиҙ арала Илфат Нигъмәтуллин һалып биргән бит. Илфатҡа рәхмәтлебеҙ. Ҡартайғас та нигә дарыға нигә киләбеҙ? Лечениегә. Рәхмәт. Пункт йылы, Аллаға шөкөр. Ҡартлыҡ көнөбөҙҙә шунда килеп даруланабыҙ. Врачлар ҙа әйбәтләр. Шул. Медпункт булмаһа, Ишембайға йөрөнө гиҙеп йыраҡҡа ебеткарға. Шулай булыр, ие. Матур итеп эшләнгән, бөтөн йыһазлары кирәк медицина өсөн. Мына бит әле ауырып килсәң, йүгереп мында киләбеҙ. Рәхмәт медсестраларға, Рәхиләгә, менә Гүзәлгә бер сүз ҡарайлар. Шунан Петровскиҙан килеп тора, үҙебеҙҙең участковый терапевт Светлана Маратовна. Шул ҡәҙәр ул тәрбиәләп, шул мына кешеләр өсөн иғтибарлы булып, шул ҡәҙәр эш эшләгәс бит инде бик әйбәт күренеш. Әнисе ҡыйынлыҡта үҫтерсә дә, балаларыма тәрбиә итеп үҫтергән. Ауыл халҡы исеменән дә әйтәм, бик ҙур рәхмәтлебеҙ аңа. Фельдшер-акушерлыҡ пунктында пациенттарҙы ҡабул итеү, процедура, прививка кабинеты, көтөү урыны, санитар һәм персонал өсөн сисенеү бүлмәләре бар. Үҙ эшенә яуаплы ҡараған аҡ халатлар эшләгәндә, халыҡҡа район үҙәгенә лә барып тороу кәрәкмәй хатта. Процедуралар бүлмәсе, балаларны ҡабул итеү бүлмәләре, килгән кешеләргә көтөп отыру бүлмәләре бик уңайлы итеп эшләнгән. Тирә-яҡна бик матур итеп тирә-яҡлар кәртәләнгән, сәскә клумбалары эшләнгән, ағаслар ултырттыҡ, сәскәләр ултырттык. Шунан соң йылы сыу үткән. Икәүләшеп, менә Багаутдинова Гүзәл Фаҙилғайын ҡыҙы белән икәүләшеп эшләп йөрөйбөҙ шушы фатта. Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булған батырҙар иҫтәлегенә һалынған мемориаль комплекс һәм тыл ветерандарына обелиск. Пограничниктар һәм локаль һуғыштарҙа ҡатнашҡан һалдаттар иҫтәлегенә һәйкәл. Йәнырыҫ ауылында йәшәүсенең олоһо ла, кесеһе лә был изге урынды ҡәҙерләп һаҡлай. Был да Илфат Нигъмәтуллиндың ауылдаштарына бүләге. Тыуған илде, тыуған ерҙе һаҡлап һәләк булған яҡташтарына тәрән хөрмәте, ихтирамы уның. Тағы ла, ерҙәштәре өсөн эшләнгән изгелектәре һанап бөткөһөҙ. Ирҙең даны иленән, халҡы менән еренән, хаҡ һүҙҙәр. Йәнырыҫтар үтә лә ихтирам итә Илфат Әнүәр улын һәм уға тик уңыштар ғына теләй. Хәнә Мәҡсүтова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай яңлыҡтары. Студиябыҙҙың бөгөнгө ҡунағы Кирәева Гөлнур Мансур ҡыҙы. Һаумыһығыҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Һаумыһығыҙ, хәлдәребеҙ яҡшы. Тағы ла һеҙгә ҡунаҡҡа килдек бит инде. Икенсе тапҡыр? Икенсе тапҡырға, эйе. Беҙ бик шатбыҙ ауылдаштарыбыҙ белән. Беҙҙең ауылда шундай яҡшы кешеләр тыуып үҫкәндәр, беҙҙең ауылыбыҙға ярҙамсы кешеләр үҫкәндәренә. Тағы ла килергә яһын һеҙгә студияға. Мин мәҙәниәт йорто етәксеһе булам бит инде.
мәдәният йортында эшләгәс, бар авылдың яңалыктары, бар халык менән бергә эшләргә туры килә бит инде. Шуларның арасында бана иң олы харф менән әйтәһем килә инде Нигъмәтуллин Илфат Әнвәр улы турында. Ул Атайсал проекты безнең бит инде 2021 елдан гына башланып китте бит инде. 2021 елга тиклем ул үзенең бер туган энекәше менән безнең авылга бик зур ярдәм итеп халыкка фельдшер-акушерлык пункты һалып бирделәр бит инде. Бу буш ергә шунда бик матур бына сюжетта күк, шундай зур матур учреждение барлыкка килде. Инде уларның биографиясы турында һөйләп башласак, безнең Нигъмәтуллиндар Яныр Савылныкылар. Улар туып үскәндәр безнең авылда. Энекәше менән икесе. Улар бәлки вакыттарында әнисе белән әтисе аларны Стәрлетамак каласына күсеп алып киткәннәр инде. Үсмер сактарында улар адына һайын Янырска кайтып йөреп, үзебезнең авыл егетләре менән, безнең авыл телендә әйтелгәнчә Тубанус егетләре менән үскән егетләр инде улар. Хатта улар Янырыз авылында тауһаларда онда яшәмәгәннәр бит инде. Юк, улар бәлки вакытларында Стәрлетамак каласында уже яшәп башлаганнар. Бана фәйдә әйтмешләй туып үскәндәр, бәлки вакытларында ук күсенгәндәр бит инде Стәрлегә. Шулай да туган йорт тарталар инде. Яныр авылын улар гомер буе авылда яшәгән кешеләрдән дә ныграк яраталар. Бына ул кайдан килә икән, Гөлнур Мансур кызы? Ата-әсәнең тәрбияһеме? Минең уйлавымча ата-әсә тәрбияһе. Чөнки Илфат Әнвәр улы менән Илшат Әнвәр улының уларның иң тәүдә телдәрендә әсәй, әни, Сәвия апай. Шуның өчендә, ничек дип әйтәм инде, уның исемен шундай мәңгеләштерер өчен инде фельдшер-акушерлык пунктының күрдеге битен такта ташында әсәләренең истәлегенә дип куелган такта таш бар безнең. Уны караган, күргән һәрбер кеше Сәвия апайды искә алалардыр дип уйлыйм. Һәм Сәвия апайның шулай балалар тәрбияләп үстергәннәренә рәхмәттәр укыйдардыр дип уйлыйм. Уларның ата-әсәләре һәнең авылда яшәгән. Улар яшәнеләр, шул Стәрлегә сыгып киткәнче яшәнеләр дә, улар Стәрлегә урынлашып, мына мин Тубаныста, шул Тубаныс дип йөртәләр инде уларның үскән урамдары. Тубаныс килене булам. Онда күрше директорның һөйләве буенча инде улар атайларының олы йөкле машинаһына утырып, ял булган һәм кайтып йөриләр инде. Шулай. Төп йортта нәнәләре, түтәләре яшәде инде. Нәнәләренең исеме Шәмси Камал, түтәләренең исеме Гайниямал. Гайниямал түтәй, Шәмси Камал инәйде бик яхшы итеп искә алалар күрше директоры. Безнең иҗади төркем безнең авылга барганда олыһыла, кесеһеле Илфат Нигъмәтуллинга рәхмәтләйде. Уларның теленнән төшмәй. Уларның һәр береһе уга рәхмәт укый. Чөнки безнең авылда уны белмәгән бер кеше лә юктыр дип әйтермен инде. Чөнки бына бу бит инде Атайсал сектәрендә төзелмәне фельдшер-акушерлык пункты. Бына инде ни өчен балалар да уны беләләр. Чөнки бына 2021 елдан 2022 елда каршы алганда безнең Илфат Әнвәр улы бар балаларга 11 класска тиклемге бар балаларга яңа тугандан алып балаларга кыш бабай күстәнәсе итеп бүләк әзерләнә. Һәр бер бала яңа ел байрамында үзләренә бүләк алдылар. Уны без Атайсал сектәрендә проект итеп керттек. Ул бер проекты нидән Илфат Әнвәрнең улының. Инде быелгы елда мына 23 елда каршы алганда ул тагыла шулай бүләктәре таратты, тик уны Атайсал проектына индерү харалманы инде. Нисек дип әйтәм, бу нимәнән әйтәм мин? Уның проектка инмәгән башка яхшы эшләре бик күп авыл халкы. Шуның өчен уны кесеһеле, олыһыла белә. Бuna мәдәният алдында бөтә кешене үзенә ылыктырып торган зур мемориаль комплекс бар. Ул да уның эшеме? Ул да уның эше.
Бөек Ватан һугышы ветерандарына, тыл ветерандарына қойылған мемориал комплекс бетенде. Оның құймаларына тиклем спонсор болып сықты енді өзінің бір туған інісі менен. Ул да Атайсал проектында эшләнмәне. Бына оның іргәһенә тағы нисегенде өстәп былтыргы елды пограничниктарга һәм локаль һугыштарда катнашучылар өчен памятниктар куелды. Дополнение инде безнең мемориаль комплекс шундый бер матур урынга әйләнде, истәлекле инде. Ул комплекстың мемориаль комплекстың Бөек Ватан һугыштары ветерандарына куелган комплекска ул 1,6 миллион артык акса түкте. Үзенең китәһеннән. Әйе. Бына пограничниктар менән локаль һугыштарда катнашучыларга инде. Былтыргы елды бу проект буенча үтте, Атайсал проекты буенча 1,2 миллион акса халынды инде улардан. Яныр авылының кай җирендә генә булма, авыл төзеклеге менән аерылып тора. Хәтта бына зыяратта шул тиклем әллә кайдан күренеп тора. Әйе, ул үлгәндәрнең каберен бел дигән һүз битендә иң тәүдә Нигъмәтуллиндәрнең әсәләре барлык тугандары безнең зыяратта яталар, мәрхүмдәр. Бына авыл халкы күтәреп алды бит инде зыяраттың кыймаларын яңынан эшләү дип күтәрелделәр бит инде. Халыктан бит инде бар аксаны йыйып бетеп булмай. Буны йыйдылар, кемдәрдер тагы ниндәйдер предпринимательләр катнашты инде, кушылдылар инде. Инде иң төп массаны, иң зур сумманы дип әйтәм инде. Ул дөресрәк әйткәндә 1,670,000 безнең зыяратыбыз зур, чөнки шул тиклем сумма акса алды. Илфат Әнвәрулла. Һәм безнең зыяраттың кыймалары шул тиклем итеп төзекләндерде. Баганаларыбыз тимердән, кыймаларыбыз профнастилдан бит инде. Инде безнең элек бер генә капка ине, төп капка зыяраттың. Хәзер безнең бер авылдың бер ягыннан да инеп була, икенче ягыннан да инеп була. Һәм ул капкалар шул тиклем матур капкалар, менә сюжетта күрерләр, матур капкалар эшләп, капканан кергәстә матур плиталар халынып, шул плиталардан гына атлап керәләр хәзер халык инде. Инде килгәндә тагы бер проектты ошо зыяратка авылдан бит инде урамдан киләһең дә төзекләнгән урамдан ниндәйдер проуканан инәһең бит инде, переулоктан бит. Шуннан ингән сакта ул урам шундый нисек дип әйтәм инде. Унда да кара баткак ята торган урам инде. Бына мин шуны әйтәм дигәнем. Һеҙҙең ней, бәләкәй генә авыл булһа ла, юлдарығыҙ шул тиклем матур ялтырап ята. Әйе, бына һәр бер ерҙә асфальт. Әйе. Ул да уның эшеме? Асфальт бына ФАПтың каршыһына асфальтты ул йәйдерде, тигеҙләтеп, матур итеп, площадка полностью асфальтланған. Бына зыяратҡа таба кергәндә инде ошо проуканы халыҡтың бит инде бар кешенең дә көсө юҡ, үҙенең ҡоймаһын төҙөкләндерергә, шундай оло ҡапҡаға киткән нине проуканы. Ул шул ҡоймаларға, кешегә ҡоймаларын матур итеп төҙөкләндереп, эшләп, юлды таш менән отсыпать иттереп, тигеҙләтеп, шул проуканы төҙөкләндереп, ул юлды буйынан таш менән таш түшәтте инде тигеҙләтеп, зыяраттың ҡапҡа алдында таш менән түшәп, халыҡҡа инде парковка эшләп, машиналар менән туҡтанылырға ҙур площадка эшләттереп ҡуйҙырҙы. Был да ҙур сығым бит инде. Ул Атайсал проектына инмәне, бына юлды төҙөкләндереү темаһына кергәс, ошо ҡапҡаларҙы эшләү, юлды отсыпать иттереү, шулай уҡ бына юл темаһына ингәс инде беҙҙең ауыл былтыр водонапорный башняһын алыштырҙы инде беҙҙең ауылдың үҙәк һыуының. Ошо башняға таба нығытырға килә башладылар исә, үтәлмәйләр ие, ҡара батҡаҡ ята торған ие. Әлеге лә баяғы беҙҙең Илфат Әнүәровалы быны күреп, шул юлды төҙөкләндерҙе, ҡом ташытып, тигеҙләп, хәҙер ул водонапорный башняға юл буйлап ҡына баралар.
Был проектка инде ул 120 мең акса һум түкте. Шулай ук тагы бер проекты бар. Кыяук авылына керә бит инде безнең сельсоветка. Кыяук авылында яңы урам барлыкка килде. Был урамдың юлы тоже Илфат Әнвәр улы төзекләндерде. Һәм ул был юлга 167 мең һум акса алды. Үзенең китәннән сыгарып. Әйе. Безнең белүебезчә бит әле мына ошо авылда, Кыяук авылында, ул үзенең ниндидер хуҗалыгын да бергән. Әйе, мәктәптең элекке бакса территорияһы тик яткан урынды инде дөресен әйткәндә, агас басып беткән урынды. Ул шундый матур итеп тирәләп, яңа унда зданиялар барлыкка килде. Аттар үрсетә, ул породалы аттар үрсетә. Һәм харыктар бар. Шулай ук яй осырында инде кош-корт нитәләр, үрсетәләр унда. Был бит Анда авыл халкы эшләйме? әлбиттә бына уның тагы бер яхшы ягы халыкка таба карата бит инде яшьтәргә эш урындары бит инде, хатын-кызларга эш барлыкка килде, ир-егетләребезгә эш барлыкка килде, эш урындары. Төпле яхшы акса алу нинде халыкка эшләһәләр, аксалык мөмкинчелек бар. Анда ошо авыл кешеләре эшләй бит инде. Әйе. Янар авылыннан Кыяук авыл кешеләре. Әйе, Яныр авылы, Кыяук халкы эшләй. Катын-кызлар яй осырында эшләйләр инде. Бына былтыр бер катын-кыз эшләһә, быелга улар тагы ла 2 катын-кызды эшкә алырга дип торалар инде. Башка авыл кешеләре зарланганда, бына безгә яшьтәр кайтмай, безнең авылыбыз үлеп бара дип әйтәләр бит инде бит. Бына нисәмә тапкыр безнең иҗади төркем һезнең авылга барды. Һезнең авыл нимә менәндер үзенә тартып тора. Үзенең йылылыгы менән, бuna кешеләр дә икенче һезнең авылда. Бuna ул кайдан килә икән? Безнең авыл халкына шундый зур комплимент булуга зур рәхмәт. Сынап тартылалардыр дип уйлайм, чөнки яшь гаиләләр кайта башланы бит инде авылыбызда, яшь гаиләләр бар, балалар үстерәләр. Ошо авылда эшләйем дип, ошо авылда яшәйем дип кайткан яшьтәргә эш урыны бар, эшләйем диһәләр. Бuna бит бында ла бит Илфат Нигъмәтуллинның роле зур, шулай бит. Әйе, бик зур бына. Ул эш урындары булдыру бит бар ердә лә юк. Төзекләндерү бардыр мөгаен, бына эш урындары булдыру бит. Кеше бит ел айланәһенә эшләргә тиеш, гаиләһенә ниндидер килем алырга тиеш бит инде. Бына уңа ул яктан бик зур рәхмәт инде. Мин уларның эшчеләреннән рәхмәт әйтәм инде. Чөнки ысынлап та бер зур яхшы коллектив булып эшләп йөриләр. Бер очрашканда әйткән егет, безнең авылдашыбыз безгә лә ярдәм итә, мәдәният йортына ла ярдәм итә дип. Ул мәдәният йортына ярдәм итү һөйләй башлаһаң, ул шундый куанычлы эш инде ул. Мен уны шундай нисек дип әйтәм, урсылып әйткәндә удовольствие менән һөйләйм. Безнең мәдәният йортына акса һалган кеше юк. Безнең мәдәният йорты ул авылдың изюминкаһы бит инде. Ул бар халык шунда карап тора. Нисектер халыкты үзеңә ияләштерү, үзеңә балаларды үзеңә ялеп итү кирәк бит инде. Ул ялеп итер өчен иң тәүдә сыгымдар булырга тиеш. Сыгымың булганнан соң гына сиңа халык үзе тартыла башлай. Любой ниндәй мероприятие эшләйм дигән дә акса сыгарга кирәк. Әлбиттә. Уны һәйләп торасы юк инде. Бар ердә лә шулай, барлык мәдәният йортларында ла шулай. Була бит ул бына мероприятиегә әзерләнгән вакытың. Һиңа баннер кирәк ди. Һиңа сәхнә бидәү төрле тукымалар кирәк ди. Костюмдар кирәк. Костюмдар кирәк. Элементарный гына бына нисек дип әйтәм, бына аппаратуралар, музыкаль аппаратурабыз бар бит инде. Ул бахыр мәдәният йортының музыкаль аппаратураһы ул кайда гына йөрмәй. Ул Сабантуйга ла тиялеп бара. Ул тышта ла тора, яңгыр астында ла тора, ул буранда ла тора. Бахыр ул шулай йөри. Инде бына безгә килгәндә, бына быелгы елды безнең шундый куанычлы эш менән башланып китте. Илфат Әнвәр улы безгә
яңа ел бүләге итеп дип әйтәм инде. Яңа елды башлап ебәргәндә бик зур ярдәме тиде. Ул безнең мәдәният йортыбызга 25 000 акча бирде. Нимә кирәк, шуны алыгыз дип. Именно критерий куелманы, нимә кирәк. Нимә алдыгыз инде? Без инде портатив колонка һатып алдык. Калган акчага без бина сәхнә биделешенә инде, шулай ук бит инде хуҗалык буенча төрле кирәк-ярактар бар. Хуҗалык буенча төрле кирәк-ярактар алып, аларбыз дип өмет итәбез. Шулай ук бина 23 февраль, 7 март, ул бит байрамнарда үткәрергә кирәк. Үткәрер өчен акча кирәк. Бүләктәр алырга кирәк. Например, 7 мартта конкурссыз үткәр булмай. Ә ул конкурска әлбәттә бүләктәр кирәк бит инде. Бина безнең ошо аксалата ярдәм булу безнең өчен бик куаныч булды. Класс ташлап эшләйбез. Инде безнең мәдәният йортына уның ярдәме тик бына әле генә китереп 25 000 акча биргән белән генә һөйләп үтәһем килмәй минем. Ул ел әйләнәһенә ярдәм итә. Бына Балас байрам, безнең бренд бар бит инде Янарстан, буй Балас байрамы бар. Без элекке борынгы станокты тергезеп, ул станокты эшләтеп, шул станокта Балас суга башланык бит инде. Бына шул станокты эшләткәндән һуң мероприятие үткәрергә кирәк. Уны нисектер район кимәленә сыгарга кирәк. Илфат Әнвәр улы нисегенде ярдәм кирәкме генә дип һораган вакытында бына шулай мероприятиене дип түбен максатын аңлаттым инде. Нишләп эндәшмәйһегез, мин һезгә ярдәм итәм дип, ул үзенең акчаһын сыгарып алды. Мероприятиега бүләктәр алына бит инде. Килгән кунактарга шулай нисә сәгать буе барган мероприятиега бит халыкта ашатырга ла кирәк. Кешене бит былай гына нитеп булмай, кайтарып ебәреп булмай. Бер генә сынаяк сәй белән күңелләрен күреп кайтарып ебәрһәң, улар бит инде шундый киләсе мероприятиега киләләр бит инде. Бына ул үзе шундай сараларда катнашканы бармы? Стәлтамак ягыннан вакыт табып авылга кайтканы бармы? Вакыт табып дигәндәй, ул бына буш вакыты дип, уның буш вакыты ла юк инде ул. Кирип бына үзенең теге үтеп китер вакытында гына яки әсәһенең зыяратына бик еш кайталар бит инде. Шул вакытта әлбәттә кирип сыга хәлде һораша, яки телефондан, хәзер безнең телефон заманы бит инде. Телефондан хәлде һорашып тора. Инде бына уның үзенә килгәндә Илфат Әнвәр улының ул шундый кеше, ул уны мактаганды, уны шул хәтлем кеше араһында һөйләгәнде бик нитеп бармай, яратып бармай. Хатта кисә мин телефондан шылтыраткас, әйдәгез килегез инде, безнең студияның кунагы булыгыз, үзегезнең ишегездә һөйләгез дигәс, ул баш тартты. Куй кирәкме һөйлмәйм. Сөнки ул ихлас күңелдән эшләй дип уйлайм мин. Ул асынып да мин уны халыкка бар кешегә лә кыстырып һөйләр өчен эшләмәйм бит ди. Мин аны халыктың күңеле булган, халыкка ярдәм булган, бына безнең учреждениегә ярдәм булган дигән цель менән эшләй бит инде ул. Менә аның максаты шулай. Нисек дип әйтһәк тә, тыйнак кеше. Басынкы, тыйнак, акыллы, ягымлы дип әйтәм инде. Бер вакытта ла кыскырып һөйләмәс, елмаеп кына үзенең һөйләгән кеше инде. Бына ошо форсаттан кулланып инде форсатты без авыл халкы исеменнән, үзебезнең мәдәният йорты исеменнән, барлык балалар исеменнән, барлык карт, инәйдәр, бабайдар исеменнән безнең Илфат Әнвәр улына зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Һезне Аллаһ Тәгалә үзе саклап йөртсен, йөргән юлларыгызда эшләрегез уң булһын. Сәламәт булыгыз. Изгелек эшләлә һуга хал, балык белер, балык белмәһә, халык белер, халык белмәһә, Ходай белер ди халык әйтеме. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезне Ишембай районының авылдаштары, ердәшләре өчен янып яшәгән, эшләгән Атайсал проектының иң әүдәм катнашучылары белән таныштырдык. Атайсал проектында катнашыгыз, янтия өчен изге гамәлләр кылыгыз. Бүгенге тапшыруыбыз азагына ла якынлашты. Киләһе сорашкандарга тиклем хушлашабыз. Һау, сәламәт булыгыз.